музейні яңадан ашу, біріншіден Башқұртстан Республиканың хөкүмәтенә бик зур рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Һәм инде Ленара ханымында минем уйлавымча бу музейный комплекс турында Ради Фаричка да җиткерергә була, чөнки без монда эшләгән вакытта Татарстанның үзебезнең эшләү буенча һәм музеификация буенча үзебезнең стандартларны кертек. Ул безнең бюджет ягыннан эшләнгән. Шуңа күрә, әгәр дә сез моны кирәк дип тапсагыз, бүтән музейлар буенча да эшләргә була. Шуңа күрә без шул вакытта сездән карап торабыз һәм үрнәк әйберләрне үзебезгә алып кайтырга тырышабыз. Менә шушы дуслык, бердәмлек шуннан башлана. Менә яңа гына 2 көрәк алып, Лейла апага лейканы биреп, бергәләп шундый матур агач үтердек. Шуңа күрә менә бердәмлек. Хочу сказать, что поддерживаю, что очень приятно на самом деле взаимодействовать и в итоге получать результат. Поэтому нам очень приятно получить в год столетия республики действительно такой замечательный подарок и все вместе дружно идти к 75-летию Победы. Потому что прежде всего для нас это советский писатель, фронтовик, и память его, она достойна быть увековеченной для всех и для нашей республики, и для Республики Татарстан. Поэтому очень благое дело мы сделали вместе, и это здорово. Беләсезме, әни аның турында бик матур истәлекләр калдырды. Мин бит әтине күрмәдем почти. Мин әйткән идем, считанные часы только, да. Аның истәлекләрне мин укыган вакытта, миңа һәр сүз аның йөрәккә керде. Ул саф иде. Аның күңеле пак иде, ул туры иде. Менә шулай язган әнием. Мин бөтен язучыларга кем белгән иде әтиемне, һаман кичкенә булып приставала. Нинди ул булды? Кыяфәте нинди? Мирса Амир әйтте миңа, знаешь, у него был бархатный голос. Минем өчен бархатный голос, минем әтиемнең бархатный голос. Сибгат Хаким миңа әйтте русча. Беләсеңме? Знаешь, какой он был? Менашулай задумался и говорит, он весь скрипел от чистоты. Это и в переносном, и в прямом виде, смысле слова. Действительно, он чиста иде, аны күңеле саф иде. Ул даже үзенең шигырьдә бер шундый сүзләр язды. Еллар минем кискән сорауларын баганага төреп сорады. Еллар минем күңел сафлыгымны утка суга салып сынады. Еллар миңа йомшак күңел бирде. Еллар мине усал да итте. Мин диңгездә батып тірі қалдым. Мин янмыйча уттам да үттем. Менә аның биографиясы.